Şallı TV kanalında Yangalıklar programısı. Stüdyoda Rüstem Asadulun, hayırlı kış. Şallı жылылық беру сезонына әзір. Республика президенті социал объектларға жылы бере башларға кушты. Элеватор тауында яшәүчеләр тиешсез урыннарда барлыкка килгән чүплекләргә зарлана. Кагыйдә бозучылар белән ничек көрәшергә телиләр, Гүзәл Габдуллина ачыклады. Шаллыда ул хуҗалыгы ярминкәләре башланды. Ипподромда булган сәүдәдә бәяләрне Ләйсән Ханова чыгыштырды. Bu atnada социаль объектларга жылылык беру башланачак. Бу хакта республиканың хакимият йортында булган киңәшмәдә Рөстәм Миниханов белдерде. Ул социаль учреждениеләргә жылылык беруны алданрак башларга киңәш итте. Татарстанның кайбер районнарында мәктәп, балалар бакчалары һәм сырхауханәләрдә жылылык бирелгән инде. Шаллыда исә жылылык шелтәрләре оешмасында социаль объектлардан гаризалар юк. Әмма Яр Шаллы жылылык шелтәрләре оешмасы моңа әзір. Объекты здравоохранения, образования, садики, школы подключать сейчас все равно это там недели раньше, недели позже. Значит, социальные наши объекты. Давайте не мелочитесь. Значит, надо подключить теплоноситель, дадим там режим более щадящий. А технологически это в один день не сделаешь. Поэтому вот по графику, как у нас идет, надо сейчас подключаться. Исегезгә төшерәм, шәһәр йортларына жылылык уртача тәүлек температурасы 5 көн дәвамында 8 градус жылы булган очракта бирелә. Узган елда фатирларга жылылык 25 сентябрьдә бирелде. Элеватор тауында шөплек барлыкка килгән. Иҗтимагый җирле үзидарә рәисе шөпне түгәр өчен берничә тапкыр махсус хезмәтләргә мөрәҗәгать иткән. Төзелеш һәм көн күреш калдыклары төялгән капчыклар элеватор тавына илтүче юлда да, авыл эшендәге юл шатларында да бар. Кагыйдә бузучылар белән ничек көрәшергә уйлыйлар, Гүзәл Габдуллина ачыклады. Әлеге шөпне шимбә калдырганнар кагыйдә бозучыны табып булмый. Ювелир эшләнмәләре, коробкалар, алкоголь шешәләре арасында шөп иясенә ишарәләүче берни дә юк. Мондый өемгә еш тап булабыз ди авылда яшәүчеләр. Как правило, я езжу по этой дороге в день несколько раз, вот, но увидеть это практически невозможно. Или в темное время суток, вот, или как-то, видимо, смотрят по сторонам, чтобы никого не было, как-то выкидывают, видимо, быстро. Вот, как бороться с этим, не знаю. Поселок эчендә шөп төялгән капчыкларны юл кырыйларына куеп калдыралар. Элек элеватор тауында көн күреш калдыкларын контейнерларга җыйганнар. Әмма шәһәрдән шөп китерә башлагач, капчыкларны йорт турысыннан атнасына 3 тапкыр җыя башлаганнар. Хәзер авылда шөп өемнәре барлыкка килә башлаган. Чылны коммунхоз көн күреш калдыкларын автомобиль юллары предприятиесе юл кырыендагы төзелеш калдыкларын җыеп алып китә. Быел җәй көне бу 3нче чирак уже. Шушылай ташлап китәләр, төннәме, обед турындамы, bir капчык булгач, аннан бүтән кешеләр дә ташлый башлый. Шуңа күрә без тырышабыз инде оперативно бу шөпне алып атырга. Коммунхоз ярдәме белән основном. Иҗтимагый җирле үзидарә рәисе административ техник комиссиягә мөрәҗәгать иткән, аңа күчмә видеокамералар урнаштырырга вәгъдә биргәннәр. Бу очракта кагыйдә бозучыларның эзенә төшәргә мөмкинлек булачак. Гүзәл Габдуллина, Илдар Шайдуллин, Яңалыклар. Элеватор тауындагы иске күпергә ут төрткәннәр. Билгесез кешеләр аның бер өлешендәге такталарын сүтеп учак яккан. Бүгенге көндә зыян килгән урынны төзекләндергәннәр инде. Шулай да әлеге вакыйганың шаһитләре булса, поселокның участковыйына мөрәҗәгать итә ала. Җирле үзидарә рәисе белдерүенчә, Шаллы белән авылны тоташтыручы күпер иске булса да, аны аша хәрәкәт итүчеләр күп. Чөнки яңа күпер белән чагыштырганда юл кыскарак диләр. Әмма куркыныч, чөнки күпер төзекләндерү сорый. Шул уңайдан киләчәктә яңарту эшләрен башлап җибәрү мөмкинлекләрен карый. Әгәр сезне нинди дә булса проблема борчыса, яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз. 51 31 31 номеры тәүлек дәвамында эшли. Кыска гудоктан соң хәбәрегезне әйтегез. Безнең корреспондентлар сезнең белән элемтәгә кереп проблемагызны хәл итәргә булышыр. Шалтыраткач исемегезне һәм телефон номерыгызны калдырырга онытмагыз. Бу атнада автозавод һәм Биләев проспектларындагы светофорларны вакытлыча сүндереп торачаклар.
Бу Боровецк электростанциясында ремонт эшләре башкарылуга бәйле. 17 һәм 18 сентябрь көннәрендә 8-дән 5-ка кадәр җиңүнең 40 еллыгы урамы һәм автозавод проспекты киселешендәге светофор объекты сүндерелә. 19 һәм 20 сентябрьдә шул ук вакыт аралыгында җиңүгә 40 ел урамы һәм Биләев проспекты киселешендәге светофор объекты сүндереләчәк. 21 сентябрьдә төнге 12 тулып киткәч, иртәнге сәгать 8-гә кадәр алдан әйтелгән 2 участокта светофор эшләмәячәк. Хәрәкәт иткәндә өстенлекле юл билгеләренә таянып эш итү сорала. Әшьяллыда көзге ярминкәләр башланды. Узган шимбә көне шәһәргә 8 миллион сумга якын 170 тоннадан артык авыл хуҗалыгы продукциясе кертелде. Сәүдә алдан расланган 3 мәйданда оештырылды. Быел Шамил Усманов урамында һәм Галескар Камал бульварында ярминкәләр оештырылмады. Авыл хуҗалыгы продукциясен ипподром каршындагы урында беренче тапкыр саттылар. Яңалыкны шәһәрдәшләр һәм район хезмәтчәннәре ничек кабул итте? Хәбәрчебез Ләйсән Ханова сюжетында. Ипподром каршындагы мәйданда Октаныш, Менделеевский, Минзәлә һәм Тукай районы хезмәтчәннәре үз продукциясын тәкъдим итте. 1 килограмм бәрәңге 12 сум тора, суганны 15, кишерне 16 сумга алырга мөмкин. Итнең төрле төрләре бар, балның да нинди генә юк. Иң мөһиме барысы да табигый, үзебез җитештерген ди фермерлар. Ярминкәнең яңа урынына халык күнегер дип ышаналар. Матларны үзебез сатабыз, ел сайын ярминкәләргә килеп сатабыз балны. Ярминкәләргә килүнең файдасы бар. Зәпләрдә Усманова да әйбәтрәк сатылалар, әле монда беренче тапкыр белмәйбез ничек булыр. Оның үзгәрүгә карамый, бары халык әтиләребезне ярата, сатулар яхшы бара. Ярмаркалар бик тә кирәк. Самарскә тракта булса җәпте тагы да әйбәтрәк булыр ие. Шулман проспектында зур автобуслар аз йөрүде шәһәрдәшләр. Бу алган продукцияны алып кайтуда уңайсызлыклар тудыра. Алга таба халык өчен ярминкә көннәрендә маршрутларны артырсыннар иде дигән теләкләрен дә җиткерделәр. Зур машиналар булып менә булса, тәкъдим итүчеләр бик әйбәт булыр иде. Дальнейшем шулай матур булсын, күп булсын, ризыклар булсын. Кешеләргә бит бәяләр арзан булсын, бик матур, бик әйбәт урын. Самый главный кешеләрдән старание базар шәһәр уртасында булырга тиеш түгел. Киләсе ярминкәләр алдан расланган 3 мәйданда да 22 сентябрьдә узачак. Ипподром каршындагы беренче ярминкә көндезге 3-кә кадәр дәвам итте. Алга таба ярминкәләр бу мәйдан белән генә шикләнмәячәк. Сәүдә яхшы гына булса, ярминкә өчен менә бу урында махсус мәйданчыклар булдыру күздә тотыла. Ләйсән Ханова, Ленар Султанов, яңалыклар. 6 октябрьдән Чаллыда табиблар белән очрашу исемле проект старт ала. Октябрьдән май аена кадәр һәр шимбә Кызылтау мәдәният үзәгендә шәһәрдәшләрнең онкологлар, хирурглар, гинекологлар, балалар табиблары, психиатрлар, кардиологлар белән аралашу мөмкинлекләре булачак. Белгечләр иртәнге сәгать 10-да чыгыш ясый. Шуннан соң яр буе паркына саф һава суларга чыгалар. Урамда кызыксындырган сорауларны бирергә мөмкин. Хәрәкәт итүгә дә аерым басым ясала. Табиблар әйтүенчә, 15-20 минут җәяү йөрү яки йөгерү инфарктларны булдырмаска ярдәм итә. 6 октябрьдә беренче очрашуны Александр Зотов башлап җибәрәчәк. 10 октябрьдә шәһәрнең баш психиатры Исаак Бекер чыгыш ясаячак. Бүгенге менә шулар, мин Рөстәм Асадуллин сезнең белән киләсе очрашуларга кадәр саулашам. Исән, имин булыгыз. Как правильно выбрать шубу? Хочется красиво, тепло и не очень дорого. Грандиозная распродажа на шубном базаре из Пятигорска. Роскошная норка, мутон от 15 тысяч рублей. Большое разнообразие фасонов приятно удивляют. Только с 18 по 23 сентября. Стоит поторопиться. Шубный базар. Новый город. ДК КамАЗ. Альфа-клиник. Улучшение потенции. Лечение простатита. Преждевременного семяизвержения.